сиңа бит әле теге яңа чыккан җырларымны тыңлатмаган имәйме? Әйе шул. Әйдә бер тыңлатайым әле. Әйдә әле. Әйдә әле кушайым әле. Бергә бәйләп гашыйк йөрәкләрне, атлыйк икәү язмыш юлына. Ничексең, матурмы? Нак матур. Бөтенесе җиренә җиткән олай бер теге өҙөк төтөк тукталып торган җире юк. Шул чаклы матур. Ярар, рәхмәт. Матур, матур, чынлап матур. Ярар. Синнән мондый сүзне ишеткәч инде рәхәтләр булып куйды. Рәхмәт. Сен бит инде бөтен җырның бөтен җырын кайда нинди җырчы дөрес җырламаган, кайсы туры дөрес түгел бөтенесен әйтәсең миңа. Әйе шул. Әйе. Дөрес булмаган. Дөрес булмаган, дөрес, әйе. Шул чаклы да менә Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. рәхәтләндереп җырларга була. Тавышың да матур, көйе дә матур. Матур бу. Рәхмәт. Үзеңә рәхмәт тыңлатканың өчен.